Assalamu алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа Гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Июль азагында башланган яңгырларның әле дә туктаганы юк. Әлбәттә, җәйге яңгыр урыны белән генә явып үтә. Авылның бер башында койса, икенче башында тузан очырга мөмкин. Җәйге яңгырның артыгы булмый анысы. Бәрәңгеләргә бик тә ярап куйды ул. Тик менә уракның темпларын киметте. Елда кояш кыздырганда иркенләп бөртек суктырырга гадәтләнгән комбайннар быел кырларның җилләгәнен басу кырыенда көтеп торырга мәҗбүр. Бүгенге чыгарылышта быелгы урак оешканлыкны таләп итә. Республика игенчеләре 1 миллион тоннадан артык ашлык җыеп алды. Ашлыкны сату бәяләрендә әллә ни үзгәрешләр күренми. Бөртек җитештерүнең үз кыйммәтен киметү усулларын кулланырга. Мөслим районыннан безнең репортаж. Быел бал уңышы куандырырлыкмы? Бәяләр хакында умартачылар нинди фикердә? Авыл киләчәктә дә яшәвен дәвам итәрме? Зирекле авылының 100 еллыгын билгеләп үттеләр. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Татарстан игенчеләре бу атнада 1 миллион тонна ашлык җыеп алуга иреште. Хәзер амбарларга салынган бөртек күләме 1 миллион 200 мең тоннадан артып китә. Моңа саллы өлеш кертүчеләр рәтендә Тәтеш, Спас, Буа, Әлки районнары. Аларның һәр кайсы 50 мең тоннадан артык ашлык суктырып алган. Уңышка килгәндә Тәтеш, Тукай, Яңа Шишмә, Минзәлә, Зәй, Шүпрәле, Алабуга һәм Аксубай районнары алдыңга. Бүген көннәрнең яңгырлы булуы игенчеләрне уяу булырга, тиз арада оешырга мәҗбүр итә. Азнакай районында читтән комбайннарда йоллаганнар. Комбайннар артыннан саламында җыеп, туфракны эшкәртеп тә куялар. Теманы киләсе видеоязмада дәвам итәрбез. Азнакай агрофирмасында эшнең кызу чагы. Аз гына кояш карап басулар җилләү белән комбайннар эшкә тотына. Быелгы уракның төп максаты да шул. Кырда тоткарлыклар булырга тиеш түгел. Шуңа ашлык ташучы машиналарга да өстәмә әрҗәләр куелган. Бу аларга ашлыкны 17 тоннага кадәр төяргә мөмкинлек бирә. Краснодар төбәгеннән берничә комбайнда китерткәннәр. Монысы да быелгы һава торышының кисәк кенә үзгәрүенә бәйле рәвештә эшләнгән. Азнакай агрофирмасы белгечләре әйтүенчә, алдагысын Алла белгән. Эссе көннәрне көтеп утырырга ярамый. Битка хәтле эшләргә, биттән соң басудан кайтмыйча көтеп торырга кайчагында сибәләп китә дә 2 сәгатьтән соң җилли. Шуңа комбайнерлар кайтып тормайлар инде хәзер көтеп торалар. Рамил Исламов әйтүенчә, районда уракка ныклап әзерләнгәннәр. Тик менә һава торышы гына эшне бераз тоткарлый. Көн узын эшли башласалар, көнгә 2000 гектар мәйданда бөртек суктыру мөмкинлеге бар районның. Бүгенге көндә без 7-800 я битка хәтле эшлибез, я биттән соң эшлибез инде влажность безнең 18-22 арасында зернаның инде агрофирмалар инде сразу элеваторга үзләренә чыгаралар. Хуҗалыклар инде тоже на ютаз элеваторны чыгарып баралар, кемдер киптерергә, кемдер сатырга. Союз агро җәмгыятенең уракны башлаганына да 2 атна вакыт үткән. Агрофирма техник яктан куәтле. Бүген алар тритикальны суктырып алуга артыннан саламында җыялар. Аны шунда ук тиеп ташуда оештырылган. Яңгырлар явып тора. Шуңа саламның да маллар алдына коры килеш кайтып калуы хәерле. Даими яңгырлар иген басуын шактый йомшарткан. Шуның өчен кырга ашлык ташучы машиналарны кертмиләр. Комбайннар янәшәсендә зур бункер тапкан тракторлар кизү тора. Суктырылган ашлыкны машиналарга нәкъ менә алар алып чыгып бушата. Бүген тритикаленең өлгерүе җиткән ди агроном Рәҗәп абый. Тагында көтеп торсаң, бөртек башакта килештә үрә башларга мөмкин. Бөртекнең дымлы 20% югары. Элеватор кабул итә инде. Типтермешә. Чиста порга чәчелгән тритикаленең уңышы да мулдан. Гектарыннан 40 ситне суктыралар. Агрономны бүгенге уңышның күләме канәгатьләндерә. Киләсе елга бу кырга җитен чәчәргә ниятләп куйган ул. Җитен бик нәзбрек культура. Өлкән буын җитен чәчеп үстергән вакытларны хәтерлидер әле. Җирне яхшы эшкәртү кирәк. Җирне тигез булу кирәк инде. Анда начар эшкәртелгән булса инде, аны дөрес тирәнлек катыга булмый, кертеп булмый. Артыннан алганда да инде, җына алганда да тигез җир бар ати. Бүген хуҗалыкта 13 комбайн эшли. Көннәр коры торса, бөртекле культураларны бер атнада җыеп алырга исәпләре. Аннан соң җитен белән киндернең өлгергәнен генә көтәсе кала. Комбайнерлар һәрберсе үзебезнекеләр, елдан ел килеп эшли торган малайларыбыз, яртысы Сибиряк, алар безнең җәй көне үзебез эшләр, кышкылыкка Сибиргә китәләр. Оплата буенча безнең зелшина, бит һәрбер комбайнның кулында уже кыягазлар бар, беләләр. Җаваплы хезмәт башкаручыларның эш хакы да начар булырга тиеш түгел. Шуңа район җитәкчелеге дә алдынгы комбайнчыларга үз премияләрен билгеләгән. Монда инде безнең комбайнерларга да, ипине ташучыларга да, зернотуктан элеваторга
комбайннан зернотокка ташуучу водительлерге һәм ашарга пеширүүчүлөргө, зернотокто иштөөчүлөргө ким болгонуна карамастан специалистлерге биздин где-то 2 миллион фонд каралган. Быйыл кырларда иген уңышы белән бер рәттән кукурузларның да буе 2 метр ярымга җиткән. Инде мотор көннәре булып, үстергәнен югалтуларсыз җыеп алырга язсын. Мөслим районында да 1 гектардан алынган уңыш күләме азнакайлыларныкы кебек 28 центнердан артыграк тәшкил итә. Исламов фермер хуҗалыгы сабан бодайы суктырга кирешкән. Аны алар апрель айында ук шәшеп куйган булганнар. Районда исә урып җыю мәйданнарының 30%тан артыгында эш төгәлләнгән. Биредә бөртекнең сату бәясендә аны үстерүнең үз кыйммәтен киметү кирәклегендә яхшы аңлыйлар. Мәсәлән, Туганъяк агрофирмасында суктырылган бодайларның барысы да 3нче класслы. Ничек итеп ашлыкның үз кыйммәтен киметергә һәм бөртекнең сыйфатын арттырырга мөмкин? Киләсе видеоязмада ачыкларбыз. Погода пока позволяет йөрергә. Комбайн инде итен караштырып чыгып китәбез. Түзүк булса, алай әйберләрне алып кайтып торалар. Комбайннар бүтүнсә түзүк йөрибез. Көзгө менә бодайларны алып бетердек тә сразу язгысына кердек. Язгылар җитешкән. Фәнис Минхаҗевның быел 15нче урагы. Әлеге комбайнын 8нче ел иярлый инде. Урып җыю бик җаваплы чор. Икенчедән үзебезгә дә күп итеп акча эшләп алу мөмкинлеге дә ди ул. 1000 центнер суктырган сайын премиясын биреп торалар. Бүгенге көнгә где-то 6000-га якын суктырдым. 6000 центнер инде. 6000 центнер. Ну көнгә нормальный эшләгәндә яңгыр яумаса где-то 700-ләрне, 800-ләрне бәргә була инде. Исламов фермер хуҗалыгы көзгө бодайларын суктырып алган инде. Хәзер сабан бодайын суктырырга кирешкәннәр. Көзгө бодайын алдык почти 1700 гектарда, язгы бодай 5000 гектардан артык. Но мен апрель башында күн кызулар торганда бүтән бодайны чәчтем дә битердем. Язгы бодайны. Шуңа минем практически менә хәзер 80%-на алырлык. Уборканы бер 20 көндә бетергә дип исәпләп торабыз. Погода берсә инде. Ну, хәзер көтә торган түгел. Җирдән бар, яңгыр ява. Әле пока басу чиста вакытта алып калырга кирәк. Илгиз Зәкиҗан улы республика аграрчылары арасында белгиле шәхес. Быел аның 32нче урагы. Бер елның да икенчесен кабатлаганы булмады ди җитәкче. Быел көзге бодайны 22% тымлылык белән суктыра башлаганнар. 600 тонна икмәкне озын капчыкларга тутырып куйганнар. Бу алар өчен уракны тиз тәмамлау ысулы. Потому что сушилка җитештерә 270-300 тоннаны суткага. Кайбер көнне менә кичә кайтты 600 тонна, менә бүген исәпләп торабыз инде где-то 800 тонна кайтарды. Сушилканы көтеп торсаң, ипинаны октябрьгә кат суктырга кирәк. Бүген кырда комбайннар саны 14. Аларның һәр кайсын үзебезнең егетләр иярли. Бер вакытта да читтән комбайнчыларның килгәне юк. Үзебез чәчәбез, үзебез җыеп алабыз ди Фәнис. Бүтәнесе үзебезнекеләр, яшьләр күпчелек. Яшьләр өйрәнеп киләләр. Алай әйбәтчеләр бүтәнсе дә. Көнләшеп бармы соң бер-берегезгә? Юк, көнләшү дигән әйбер юк. Бер-беребезгә шул булышып, нитеп теге аңлашып, шулай итеп эшлибез. Мөслим районында уракны шушы егетләр 12нче июль көнне башлаган булганнар. Соңгы атнада гына да районда 22 мм яңгыр яуган. Шуңа да комбайннар эштән туктаса да, басудан ерак китми. Җилләгәнен көтеп торалар. Безнең инде барлыгы 50 мең гектарда бер төрле культуралар суктырып аласы бар. Бу инде әле пока 22% гына. Төп сәбәбе инде һава шартларының шулай торуы инде. Без теге ныклап бар куәткә 4-5 атна, бер атна чамасы гына эшли алдык. Аннан соң яңгыр ява да китә, ярты көн эшлибез, бер көн туктап торабыз, икешәр көн туктап торган вакытлар булды. Бүген районда 4 эре инвестор эшли. Фермерлар да шактый. Һәр кайсының үзенә генә хас иген үстерү технологиясе бар. Әмма максатлары бер. Бөртекнең үз кыйммәтен киметү. Чөнки ничә ел рәттән ипи бәяләре үзгәрешсез кала бирә. Августлардан интенсивный технология белән эшләр, аларга урожайны кимендә 40-тан югары алырга кирәк, имеш, чтобы инде үз кыйммәте түбәнрәк булсын өчен. Илгиз Зәкиҗнең задачасы икенче түгел, аңа 24-25 алса, ул уже 30% рентабельность белән чыга. Чөнки аның инде ул теге менә ашламасын, гербицидларын, фунгицидларын чамалабрак кертә, һәм инде аның технологиясе җирне шулай ук минималь эшкәртү белән. Дөрес, икмәк бәяләреннән зарланучылар да шактый. Әмма без уфтанганга карап, алар югары үрмәләми шул. Тик менә Илгиз Зәкиҗан улы гына бер вакытта да бәяләрдән зарланмады һәм бүген дә фикерен үзгәртми. Миңа бик шанып та бетмиләр инде. Синеке генә шулай булар инде диләр. Менә минем былтыргыдан 3нче елгадан калган әле почти 14 мең тонна ипи бар. Бу ел тагын 15 меңне салып куйсак, менә 30 мең тонна ипи була минем. Аның себестоимостен хет ничек шотласаң да, минем бүген бер инде кредит та юк.
зарплатаға долық та жоқ. Меңа соляркаға да жетерлік. 3 жылға жетерлік переходящий фонд семена бар менің. Зарплата төленген іші біткен менің. Мына бұйыл біз енді түсірмекшілік себестоимостьні 5 сомға. Но мына сушилка білән где-то 6 сом или 7 сомға көтерілешек. Болсын, бүгін мен 10 сомға сатаманы. Но 17 сомға сатқанда келіп кіррие 10 сом. Но 10 сомға сатқанда 3 сом келіп кіріп. Бұлғанына шүкір. Білгішлер ипи өстерудегі шығынларны кимету турында уйланырға кеңеш ите. Әміне ашламаға, ягулыққа бейелер ортып тұрғанда неше кетіп уйланасың дейді. Шул туфрак эшкәртүне минималь дәрәҗәгә калдырсаң гына инде. Бүген Исламов фермер хуҗалыгы гектарыннан 22 центнер уңыш алса, аларда бер төкнең үз кыйммәте 7 сум килеп чыга. Менә бу басуда көз көне бер кат культиватор белән эшкәрттек тә, 5-6 сантиметрга бу ел яз көне тырмада кирмәде, нидә кирмәде. Комбинированный агрегат белән тайлер диск белән дигән агрегат белән кирип чәчтек тә, бер кат гербицид белән эшкәрттек тә, шуның белән бетте. Ну, ашламаны бирдем инде монда 100 кило. Амешче литр башка бер. Мөслим районында эшләп килүче агрофирмаларның берсе Туган Як. Аларның инвесторы Чаллы икмәге. Димәк, төп бурыч ипи пешерүгә яраклы сыйфатлы бөртек үстерү. Чагыштырмача сыйфатлы игеннең бәясе дә югарырак. Кликовина бүгенге көндә инде 28-30 белән барабыз. Идекалар 100-гә хәтле, шуңа күрә практически 2нче класска тартым. Ну, 3нче класслы будай бүгенге көндә 100% әле менә алынган майданнарда 3нче класслы будай. Үстергән бодайың 3нче класска җавап бирсен өчен нинди технология кулланырга соң? Монда сәпит уйлап чыгарасы юк. Фән кушканны җиренә җиткереп үтисе генә икән. Чәчкәндә обязательно сложный ашлама белән чәчәбез. Монсы бер. Икенчедән, яз көне без моны иртә яздан разбрасывание методы белән инде по черепку дибез бит инде подкармливать итәбез. Аннан тыш азот безгә бит инде белок формировать итәргә кирәк. Белокны формировать итәр өчен безгә нәрсә кирәк? Безгә азот кирәк та кояш кирәк. Кояшны иннелатны бездән тормый, но азотны без бирә алабыз. Шуңа күрә без обязательно кушение вакытына кергәндә менә бу көзге культураларга бирәбез пролонгированное действие булсын өчен азотное питание тагын. И аннан тыш иннән нары дальше сыйфатына эшли башлыйбыз. Сыйфат безнең чөнки бөтен уже кирәк бөтен усуллары салынган җиргә. Хәзер дальше сыйфат өчен эшләр өчен моңа кирәк микроэлементлар. Микроэлементларны үсемлеккә үсеш чорына карап, туры килгәнен 4 мәртәбә яфрак аша бирәләр Туган Як агрофирмасында. Быел бал уңышын төрлечә дип бәялый умартачылар. Көньяк районнар алай зорланмаса да, төньяк районнардагы умарталыкларда бал елдагыдан кимрәк булды диләр. Азнакай районы кырлары аша үткәндә тезелеп торган умарталарны күргәч туктамый булдыра алмадык. Фәнис абый Йосыпов көчле умарталарын төяп чәчәк мул булган урыннарга алып чыга икән. 34 еллык тәҗрибәсе булган умартачы белән бал уңышына тәэсир итүче факторлар хакында гап курдык. Аның киңәшләре һәвәскәр умартачылар өчен бик тә ярап куяр дип сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Тузлы су расплодка тәрбияләгәндә, расплодны ашатканда тузлы су кирәк. Буралы авылы умартачысы Фәнис Йосыпов иң көчле умарта гаиләләрен әнә шулай УАЗ машинасы белән чәчәк мул булган урыннарга алып чыга. Әлбәттә, аларны күчереп йөртү җиңел эш түгел. Бер генә кеше эшли торган хезмәт түгел бит. Элек умарта сайын бер кеше бар иде. Жыгырып торган авылда кеше күбәйә. Булышырга кеше күбәйә. Бу адак елларны умартаны тияшергә дә кеше юк, кертешергә дә кеше юк, чыгарышырга да кеше юк. Әмма умарталарны шулай күчереп йөртү үзен аклый икән. Булардан бер мәртәбә бал суыртырга өлгергән инде умартачы. Әгәр һава торышы уңай һәм бал табышы булса, бер магазинны тутыру өчен 4-5 көн вакыт җитә кортларга. Аклый. Әгәр дә менә күчләребезне чырып җибәрмәсәк, миңа әйтәләр инде күп вакыт күч сата әле диләр. Мин үзем наварыт күч сатып алам. Кем сата? Фәнис сиңа берәрсенә күч сатып бирә. Мин сатып бирмим, үзем алам. Мин слабыйларны шул күч белән тулыландырам. Кандалмаша дигән. Кандалмаша. Әлбәттә, бал табышына умарта гаиләләре көчле булып сакланырга тиеш. Тик менә июнь аенда күч аерып җафалый бит алар. Бүлгәләнә, көче югала. Андый вакытта иң беренче чыккан күчне тотып алырга кирәк. Фәнис әфәнде бу эшне дә үзенчә җайлаган. Менә шунда оперойны шулай итеп сөртәсең, 5 тиен зурлыгында. И күч килә агачка таба. Например, мәсәлән, бик агач табса, агачка курып килгән карый, минем стационарда агачлар бик. И шунда менә шулай теге балык тоткансыман, кармак тоткансыман шайтып куясың, и кип тә утыра шуңа. Күч. Умарта күчен җыя алмыйча, алар кире уяга кайтып керсәләр дә яхшыга түгел. Андый умарта уясындагы кортлар эшләүдән туктый. Аларның эшсезлеге 9 көн дәвам итәргә мөмкин. Бу әлбәттә умартачыга файда китерми.
Biz qurtның вакытын исраф etмәскә тиешбез. Бер көн ул табышкача. Эшләү вакытын. Кайбер кеше базга тыга да уныта. 3 көндә тора. Айырган күчне ояга япканда да кагыйдәне бозмаска киңәш итә тәҗрибәле умартачы. Күч ябасы 16 рам сыйдырышлы уяны тутырып бетермәскә кирәк. Күчне шул буш калган өлешенә сибеп каплап куярга киңәш итә. Икенче көнгә үзләре әкренләп эшкә тотыналар. Шуннан соң гына бүлгеч тактасын кысып куясың ди. Күчнең айыру дәртен басу өчен салкын базга куеп торуда ярый торган эш түгел икән. Күләгә урынга элеп торсаң да шул җиткән. Фәнис Юсуповның умарталары белән тукталган урыны уңайлы. Төрле чәчәк үскән болыны да янәшәдә генә көнбагыш басуы янында карабодай чәчәк атып утыра. Быелгы уңыштан канәгать булуын яшерми умартачы. Быел 1800-дән торабыз. Эшле төрлесе. Киласы 400 сум. Шулай китәр. 10 елда элек банкның 10 елга хәтле 450-500 торды. 10 елда бал булмады. 10 елда 1500-гә күтәрде. Аллаһы Тәгалә балны. Быел 1800-гә кайбер җирдә 2000-2000 ярым асыша. 1800 тотабыз. Әкренләп табигать үзгәрә дибез. Бал табышы да соңгарак кала хәзер. 2010 елга кадәр июльнең 10-нарыннан да калмый беренче катын суырталар иде балның. Соңгы елларда августның ахырына кадәр бал җиде кортлар. Шулай да кышка әзерләүне соңга калдырмаска киңәш итә Фәнис Юсупов. Авыруларга каршы эшкәртүгә дә игътибарны киметмәскә өнди. Шил күп. Мин шушның кибетнең үзен тоткач, 2 җирдә кибет тотам. Сарман районында һәм Азнакайның үзендә умарташларның ничек лишит иткәнен беләм. Исән чыкты икән, улаңа игътибарны бик бирми хәзер. Элек нык бирәләр. Хәзер бүген яшьләрнең төп эше бар. Бүген яшьләрнең төп кредитлар акчасының системасы бар. Башка. Умарта ничектер дополнительный гына. Анасын үлә башлагач кына шевелить итә башлый. Яшерен батырын түгел, хәзер умарта кортлары күпләп көзен юкка чыга. Моның сәбәпләрен ачыкларлар, сүз дә юк. Әмма нәтиҗәне көтеп утырмыйча, кортларны булган авырулардан ныклап эшкәртү, саклап калу мөһим. Була бит шундый кешеләр. Инде җәмгыятькә үзенең эшләү дәверендә шактый өлеш кертеп, лаеклы ялга чыккачта тынга белми андыйлар. Мөслимдә яшәүче Ильяс абый Әзиннуров белән ул аграр министрлыкта эшләгәндә шактый әңгәмәләр корырга туры килде. Мөслим урамнары буйлап үткәндә бер бик матур бизәлгән йортны күреп, аның хуҗасы хакында сораштым. Ильяс абыйның йорты икән. Андагы барлык бизәкләрне дә үз куллары белән ясаган ул, агачтан. Соңрак бизәкләрне калайдан эшли башлаган. Диван телевизор белән Ильяс дуслашма пенсиягә чыктым дип, тап үзеңә бер шөгыль. Мин башта инде бу тәрәзә йөзлекләрен агачтан ясый идем. Соңгы моментта, соңгы вакытта инде колай белән шөгыльләнүчеләрне күрдем дә инде. Тормыш шушынрак тәкъдим иткән сымак диде. Агач үзенә күрә матур ул, алар берсен-берсе отрицайтмыйлар, берсен-берсе дополнять иттеләр. Ильяс абый Зиннуров хакында әзерләнгән язманың тулы вариантын киләсе тапшыруда тәкъдим итәрбез. Башкортстанның Бакалы районындагы Зирекле авылына 100 ел. Моннан нәкъ 100 ел элек Бирегә халык Мөслим районы Иске Әмәкәй авылыннан күчеп утырган. Урман эшенә күченүнең үз сәбәбе бар ди өлкәннәр. Пай җирләрен югалтмас өчен күченергә мәҗбүр булган алар. Төрле елларны кичергәннәр, ачлыгын да күргәннәр, колхозларының байчагында. Хәзер менә авыл халкы елдан-ел кими бара. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Күңелле булсын бәйрәмнәр. Бәйрәмгә әзерлекне йоласына туры китереп, сөлге җыюдан башладылар. Соңгы елларда тынып калган авыл бер мәлгә җанланды. Капка төбе сайын машина, кунаклар кайтып җиткән, гармунчысы да табылды. Фәрит абыйның бармаклары гармун телләрендә биешә. Икенче көнне бәйрәм иртәдән үк башланды. Кичтән өлгермәгән кунаклары да кайтып җитте. Су буенда машиналар саны артканнан артып тора. Барысы да сагынышканнар. Авылдан 10 чакрым гына ераклыкта яшәгән Зифа Каюмова да җирсүен яшерми әнә. Күл буендагы менә бу таллар күп төшкә керәләр. Узаграк кайтылмай торса, без бик узак кайтмай тора алмыйбыз. Безнең бүгенге көндә әнкәй шушы авылда яшәй. Кайчандыр әби бабаларына каникулга кайтып йөргән балалар да үзләре әти-әни булып өлгергән инде. Бүген алар әби бабалары исән чактагы хатирәләрне тагын бер кат искә төшерде. Мое детство здесь прошло. Әлбәттә авыл тарта. Балачакта каникул сайын Зиреклегә кайта идем. Җәйләрем әби бабам янында үтте.
Зирекле авылының 100 ел тулуына багышланган бәйрәмгә кайтучылар арасында авылга нигез салучыларның ыныҡшыҡлары да шактый җыелган иде. Мы живем сами в Уфе, в большом городе. Без Уфа шәһәрендә яшибез. Авылыбызның табигаты да бик ямьле. Балаларыбыз да зиреклегә кайтырга ашкынып тора. Алар монда музейда йөргән кебек. Авыл иләре халыкның көн күрешен бик ошаталар. Бәйрәм кызганнан кыза, Гали да үз эшендә, Вәли дә үз эшендә монда. Кемдер озын кулгага менә, кайсылары чүлмәк вата. Уеннарда катнашырга теләүчеләрдән хәтсез генә чиратлар да җыелган. Чакырылган артистлардан тыш сәхнәне кунакка кайтучылар да сырып алды. Кайчандыр каз-үрдәк, сыер, сарык көтүләре утлаган болында сабан туе гөрли. Күпчелекләрне күргәнебез юк, уже менә ничә еллар буена күргәч шатланып бетәлмәйбез. Без менә классташлар белән 47 ел күрешмәгән идек. Авыл картайып бара. Нәкыя Пагалина Зирекле авылына 10 яшь тулган вакытта дөньяга килгән кыз. Бүген ул авылдан чыккан кешеләрнең иң өлкәнедер мөгаен. Яшьләй шәһәргә китеп төпләнсә дә, ел сайын авылым Зиреклегә кайтып килмәсәм, җаныма тынычлык таба алмыйм ди. Нык җәбли атлар йөридер монда, атларны чыгаралар. Зур фирма бар иде. Фирма гөрләп торадыр, авыл гөрләп торадыр. Колхоз бик бай. Менә шушында яшелчә бакчалары утырттык менә әле хәзер сабантуй булган җирләрдә. Анда кәбестәләр үсте, помидорлар, кыярлар, суганнар. Бүтән кешеләргә таратып йөриләр. Үй сайын шундый. Игеннәр күп уңадыр иде. Элек йорт тутырып бала үстергәннәр. Ул вакытлардан бирле нибары 40 ел гомер узган. Ә бүген менә 15 йортта нибары 25 кеше яши дип уфтана авыл җирлеге башлыгы. Монда яшәгән яшьләр бакалы җиренә күчәләр. Я булмаса эшләйләр алар Сибир якларында, Мәскәү өлкәсендә, шуның читкә китеп эшләүчеләр. Семьялары күп очракта бакалда яшиләр. Әлбәттә, бәйрәм оештыру җиңел эш түгел. Аны үткәрүдә башлап йөрүче шушы авылда туып үскән Назиф Закиров әйтүенчә, авылдашлар теләктәшлек күрсәтмәсә, ярдәм итмәсә, бу эш барып та чыкмаган булыр иде бәлки. Авыл халкы бөтен бердәм теләкләрем теләгәч 100 еллыкны үткәрергә булдык. Быелгы елны бөтен авыл халкы актив катнашты. Акча лата, финанслата, акча җыйдылар. Bütün oyunlarga җитәрлек, bütün бүләкләргә җитәрлек. Шундый өмет белән шушы бәйрәмне көттеләр. Әти-әниләре туып үскән урынга кайту, андагы бәйрәмне оештыруга ярдәм итү Зирекле авылының оныкларына да зур шатлык. Шәһәрдә тәрбияләнгән балаларга авылга кайту зур горурлык. Рәхәтләнеп шуңа кайтабыз. Карап йөрисең, ничек әтиләр үскән, ничек монда яшәгәннәр дип, шуны уйда тотып, шуңа әйбәтләп, рәхәтләп кайтабыз. Бәйрәм мәйданының беренче рәтләрендә авылның агабиләре урын алган. Мондагы уеннарны тамаша кылып оештыручыларга чын күңелдән рәхмәт укып утыралар. Бик күңелле, бик күпә кирәк, бик күңелле. Бик ямьле. Киләдем, килмәгәне килдем, улым кайтып алдым. Бик ямьле, Аллага шөкер. Нәмә? Ничек сезгә бәйрәм бүген, ошыймы? Ошай. Бик ошай. Бик рәхмәт моны оештыручыларга. Бик рәхмәт. Темне күңелле рәхмәт яусын, таза булыгыз, куанышып яшәргә ясын алда көндә дә, Аллага шөкер. Зирекленең 100 еллыгына багышланган бәйрәм тәмам. Һәркемнең күңелендә шатлык катыш уйланулар. Тагын шушындый бәйрәмне оештырып булырмы? Күпме халык җыелыр? Шуңа да авылдан читтә яшәүчеләр туган җиргә изне суытмасын иде. Тарихны балаларына да тапшырып калдырсыннар иде. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Үзегезнең борчыган сорауларны экранда күрсәтелгән WhatsApp номер аша юлларга мөмкин. Исәнлектә күрешергә язсын.